Бассейнның бетоннан колонналары инде урнаштырылып беткән. Төзүчеләр бинаның каркасын җыю белән мәшгуль. Биредә балалар һәм өлкәннәр өчен аерым бассейннар булачак. Бассейннарның шашылары инде урнаштырылып та куелган. Хәзерге моментта бетонный эшләр бетте үзен. Каркас җыелып бара, металлический. Тепловой сетләр сала башладык. Бассейннар, монда булачак 2 бассейн, балалар бассейны и зурлар өчен бассейн. Улар уже залиты как бы. Каркасын ябып бетергәч, түбәгә тотынабыз, түбәдән соң инде анарышка эшләргә тотынабыз. Без килгәннән бу объектны бик ышанып та бетмәйдер, без бу бик алу объемны эш инде бу. Әле менә бүгенге көнне әле карап торабыз, бик әйбәт кенә моторны әйттереп башкарып җибәргән. Мешәр пагызлар әйбәт кенә торды. Шулай әйбәт кенә эшләп барасак, озак та үтмәс, башкарып чыгарып җибәрәбез инде. Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Елдан-ел спорт корылмаларының саны да арта, спорт заллары да халыкны күбрәк җәлеп итә бара. Сәламәт яшәү рәвешен хәзер халык аңлы рәвештә сайлап, бу өлкәгә зур игътибар бирә. Бүгенге көндә бездә спорт объектлары төзелеше дәвам итә. Белгәнегезчә, Кояшлы Ялты зонасы кырында кирпич заводының артында безнең бассейн төзелеп килә. Бу бассейн инде халык өчен төзелә, балалар өчен төзелә. Төзелгәч, Алла берсе, барыгыз да бассейнда йөзәргә, шөгыльләнергә китеп калабыз. Тиздән Мөселман куәтле бассейны сафка басар. Спорт объектында бик күп егет-кызлар йөзәргә өйрәнеп, йөзү ярышларында беренчеләр рәтендә булырлар әле. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөселман телевидениесе.